Кешенең иң начар сыйфатларына, Аллаһта иң яратмаган, Аллаһтан ләгънәте астында булган сыйфат кешенең ул да булса тәкәбберлек. Кешенең калбында тәкәбберлек була икән, инде Аллаһ субханаһу ва тааля онда кешене җәннәткә кертмәс. Һәм хәтта бу дөньяда да тәкәббер кеше, калбында тәкәббер булган кешенең, яни күп әйбердән бу тәкәбберлек мәхрүм кыла. Иң беренче Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылудан. Яни тәкәббер кеше Аллаһ субханаһу ва тааля гыйбадәт кыла алмый мәшһүр тәкәбберлек сәбәпле. Һәм моның турында Аллаһ субханаһу ва тааля Гафир сүрәсенең 60-нчы аятында әйтте: "Сезнең Раббыгыз әйтте" диде. "Миңа дуа кылыгыз, һәм мин сезгә җавап бирермен" диде. Яни Аллаһ субханаһу ва тааля миннән сорагыз, мин сезгә җавап бирермен диде. Чынлыкта кем тәкәбберлек сәбәпле миңа гыйбадәт кылудан башын тарта икән, ул җәһәннәмгә түбәнчелек хәлендә керер диде. Яни Аллаһ субханаһу ва тааля теге тәкәббер булып, әле мин эшләбез бит, кешеләр әйтә, минем гөнаһым юк, гөнаһ кылган кеше мәчеткә йөрсен дип. Яни тәкәбберлек. Шул тәкәбберлек Аллаһта гыйбадәт кылырга мөмкинчелек бирми. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля андый кешеләр әйтә, ул кешеләр җәһәннәмгә керәчәкләр, түбән хәлдә, түбәнчелек хәлендә. Һәм аңлара диешбез, бу калбыбызда андый хис бар икән, бу дөньяда безгә зарар китерә. Икенчесе, галимнәр әйттеләр, ул кеше хәтта мәчеткә йөри алмый. Кайбер байлар бар, мәчеткә генә торалар, гади кешеләр мин намаз укый алмыйм дип. Шул тәкәбберлек, бу җәмәгать намазына укып, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вәгъдә иткән 27 мәртәбә күбрәк әҗр ала аласыз дип әйткән иде, ул гыйбадәттән мәхрүм кала үзенең тәкәбберлек сәбәпле. Шулай кайбер кешеләр тәкәбберлек сәбәпле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтенә муафиq була алмый, сөннәтен кыла алмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вәгъдә итә, минем сөннәтен тоткан, сөннәтне кылган кеше, иншалла кыямәт көндә минем шәфаәгатенә лаек булыр диде. Без беләбез, иң дөрес юл Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирәтенә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәте. Ләкин кайбер кешеләр шул тәкәбберлек сәбәпле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтен кыла алмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гади кеше иде. Өендәге эшләрен эшли иде үз кулы белән. Күп кешеләр тәкәбберлек сәбәпле мин моны эшли алмыйм, шул кадәр түбәнчелеккә төшә алмыйм дип. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытыннан андый кешеләр булган. Бер юлы бер кеше сул кул белән ашап утырганда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Уң кул белән аша, сул кул белән ашама" дип. Һәм бу кеше әйтә, мин сул уң кул белән ашый алмыйм дип җавап бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ашый алмаячаксың дип. Булмый, үзең теләдең, эшләй алмыйсың дип. Һәм әйтте, бу кешенең җавабы фақат тәкәбберлеккә нигезләнгән. Теге тәкәбберлек бирми аңар уң кул белән ашарга. Теге тәкәбберлек белән җавап биргән сүз һәм сахабалар әйтә, моннан соң кулын авызына күтәрә алмады ди. Яни Аллаһ субханаһу ва тааля андый мөмкинчелеген аннан алды. Тәкәббер иде, һәм моның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Без беләбез, бу сөннәт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны эшләгән дип, ләкин без эшли алмыйбыз ни өчен? Безнең калбыбызда тәкәбберлек булган сәбәпле. Яни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гади иде, ләкин без ни өчен дә моны бер теге зәгыйфлек итеп таныйбыз. Шул ук вакытта галимнәр әйттеләр, тәкәббер кеше гыйлем ала алмаячак. Гыйлем алу инде зур бер ниғмәт Аллаһ Тәгаләдән. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля мәхрүм кыла андый ниғмәттән кемне? Тәкәббер кешене. Моның турында галимнәр әйтәләр иде, дин гыйлемен ике кеше ала алмас диде. Дин гыйлемне өйрәнә алмас ике кеше. Берсе иялчан, икенчесе тәкәббер. Тәкәббер, чөнки асылда без дәрес алабыз икән, үзебезнең дәрәҗәбезне төшерәбез. Игътибар итегез. Гарәп илләренә, түрк илләренә галимнәр, дәрес бирә торган галимнәр, алар өстә утыралар. Шәкертләр аста. Шул түбәнчелек галимгә карата, аның гыйлеменә түбәнчелек күрсәтеп, гыйлем ала алабыз. Үзебез тәкәббер булып, әйдә монда кил, миңа дәрес бир дип әйтәбез икән, Аллаһ Тәгалә ул кешегә гыйлем дә бирмәячәк, бәрәкәт дә бирмәячәк. Халифның малае, халиф Имам Малик шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мәчетендә дәрес бирә дип белгәч, әйткән, Малик монда килсен дә минем малаема дәрес бирсен диде. Патша бит инде кушты, зур кеше.
Әйдә, монда кил дә минем өемдә минем балама дәрес бир дип. Имам нәрсә җавап бирде? Әйтте, гыйлем кеше артыннан йөрми диде. Аласы килә икән, килсен, монда кешеләр арасына утырсын да алсын. Ягъни тәкәбберләнәсең икән, гыйлем алудан мәхрүм каласың. Һәм бу шулай ук бу тәкәбберлекнең бер начар сыйфаты. Шул ук вакытта галимнәр әйттеләр, тәкәббер кеше хаклыкны кабул итмәс. Ягъни без тәкәбберлек сәбәпле хаклыкны да кабул итә алмаячакбыз. Ягъни бу чөнки бу нитә? Аллаһ та мәхрүм кыла. Фудайл ибн Ияд әйтте, басынкылык ул хаклыкны кабул итү, хәтта бер бәләкәй бала әйтсә дә дип. Безә бит гадәттә әйдә өйрәтмә әле мине дип, мин инде укыган, минем 2 мәдрәсә бетергән яки 2 университет бетергән гыйлемем бар, син кем мине өйрәтеп утырырга дип, безгә менә шул тәкәбберлек хаклыкны кабул итәргә бирми. Без бит не галим, үзебезне зур кеше дип таныйбыз. Һәм Фудайл ибн Ияд әйтте, басынкылык ул хаклыкны кабул итү, хәтта бер бәләкәй баладан да, хәтта ди үздән наданрак кешедән дә ишетсәң кабул итә алу. Менә шул басынкылык диде. Ягъни без беләбез икән, мин күбрәк укыдым, ләкин бу егет абзый син дөрес эшләмисең, бу дөрес түгел бит дип әйтә икән, тәкәбберлек юк икән, мин моны кабул итәм. Тәкәбберлек бар икән, мин моны кабул итмәячәкмен. Һәм аның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәч, кешенең калбенә тәкәбберлек булса, ул кеше җәннәткә кирмәс дип, сахабалар аптырап сорадылар: "Я Расулулла, без бит матур киемне яратабыз" дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ та матур һәм матурлыкны ярата. Ләкин тәкәбберлек ул нәрсә? Хаклыкны кабул итмәү диде. Син беләсең, бу дөрес, бу кеше дөрес дип. Ләкин безгә тәкәбберлек бирми, менә син дөрес дип әйтергә. Менә шулай ук тәкәбберлекнең бер начар ягы. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте. Тәкәббер булган кеше Аллаһтан ләгънәте булачак. Суфьян ибн Уайна әйтте, кеше гөнаһ кылса, үзенең нәфсенә ияреп, шахватына ияреп, нәфсенә ияреп гөнаһ кыла икән, аның өмет бар. Аллаһтан тәүбә кылып, Аллаһтан мәгъфирәтенә ирешергә. Чөнки Адам алейхиссалам нәфсенә ияреп гөнаһ кылды. Һәм тәүбә кылды, һәм Аллаһ субханаһу ва тааля аны гафу итте. Ләкин без үзебезнең гөнаһыбызны кылабыз икән, тәкәбберлеккә нигезләнеп, тәкәбберлек сәбәпле. Иблис ләгънәтуллаһи алейхи тәкәбберлек сәбәпле гөнаһ кылды. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааляның ләгънәтенә эләкте. Шуның шикелле без дә тәкәбберлек сәбәпле гөнаһ кылабыз икән, Аллаһ сакласын, Аллаһтан ләгънәтенә төшеп, җәһәннәм әһелләренә булырга мөмкинбез. Шуннан куркырга тиешбез. Шуның өчен һәрберебез калбыбызда андый хис уяна икән, аны бетерергә тырышырга тиешбез. Ягъни Аллаһ субханаһу сынап бирергә мөмкин. Беребез дә моннан итмәгән, азат ителмәгән. Һәрберебезне Аллаһ субханаһу сыный ала. Шуның өчен галимнәр әйттеләр, ниләр бар, мөмкинчелекләр бар, кораллар бар, кагыйдәләр бар. Беренчесе ул Аллаһ субханаһу ва тааля тәвәккәллек кылып, Аллаһтан дуа кылу. Аллаһтан сора: "Я Рабби, безне шул тәкәбберлектән сакласаң иде, безнең калбыбызны оннан чистартсаң иде." Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, кешенең калбы Аллаһтан 2 бармагы арасында. Аллаһ Тәгалә үзгәртә калбны. Инде без Аллаһтан сорарга тиешбез: "Я Рабби, безне андый начар сыйфаттан сакласаң иде." Шулай тәкъвалык. Инде никадәр кеше тақва булса, шул кадәр түбәнчелек, ягъни тәкәбберлектән ерак була. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтте: "Иң кадерлегез, иң дәрәҗәле Аллаһ янында иң тақвалыгыз" диде. Иң тақва булган кешеләр иң кадерле, иң улы дәрәҗәдә диде Аллаһ субханаһу ва тааля Хуҗурат сүрәсенең 13-нче аятында. Шулай 3-нче усул, корал, ул да булса кеше аңларга тиеш. Кем икәнен? Ягъни без үзебезне зур кеше дип саныйбыз. Ләкин уйлап карасак, кем без? Аллаһтан ярдәмсез кем без? Әзнә 1-2 градуска температурабыз күтәрелеп китә икән, без хәлсез ятабыз. Тәндән нәрсә генә чыкмасын, ул нәҗис. Галимнәр әйтәләр инде кеше 2 мәртәбә нәҗис чыга торган юлдан чыгып та үзен ничек тәкәббер итә ала дип, хис итә ала дип. Ягъни үзебез турында без нитергә тиешбез. Аллаһ субханаһу ярдәмсез без кем? Аллаһ субханаһу безгә ярдәм итмәсә, без бер нәрсә тора алмыйбыз. Уйлап карагыз, кеше үлә икән, ул бит нәҗис. Ничек без тәкәбберләнеп, зур бер ни үзебезне кем хис итеп йөри алабыз? Һәм шулай аңларга тиешбез. Безнең калбыбыздан тәкәббер була икән, Аллаһ субханаһу ва тааля безгә карата газабы көчле булыр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәдисләр шуны әйтә. Шуның турында зикр итә.
Мисал өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кеше үлгәндә 3 әйбердән сакланган булса, азат булса, ул кеше җәннәткә керер диде. Беренчесе тәкәбберлектән, икенчесе теге сугыштагы трофейдан урланмаган әйбер булса һәм әҗәте булмаса диде. Ул кеше җәннәткә керер дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вәгъдә итә. Ягъни безнең калбыбызда тәкәбберлек була икән, бу җәннәткә керергә бер теге бирмәячәк. Инде без җәннәткә керергә телибез икән, үзебезнең калбыбызны шул әйбердән чистартырга тиешбез. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Икенче бер хадистә, садака кешенең малын әзәйтмәячәк. Никадәр кеше садака бирсә дә, аңа карап кешенең малы әзәймәячәк диде. Һәм кул кардәшләренә гафу итсә, Аллаһ субханаһу ва тааля ул кешенең данын арттырачак диде. Ягъни ниндидер бер үпкә булып та без аны гафу итәбез икән, Аллаһ субханаһу ва тааля шул гафу итү өчен, гафу иткән өчен безнең даныбызны арттырачак. Һәм шулай кеше тыйнаклыкны күрсәтә икән, Аллаһ субханаһу ва тааля ул кешенең дәрәҗәсен арттырачак. Инде кеше тәкәбберләнеп йөри икән, Аллаһ субханаһу ва тааля аны мәсхәрә кылачак. Шул ук вакытта кеше тыйнак булырга тырыша икән, Аллаһ субханаһу ва тааля аның дәрәҗәсен арттырачак дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вәгъдә итте. Айша радиллаһу анха Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хатына әйтте, чынлыкта сез ихтибарсыз ди, иң яхшы бер гыйбадәткә ул да булса тыйнаклык диде. Иң зур, иң теге саваплы гыйбадәт тыйнак булу. Ләкин сез аңар ихтибарсыз диде Айша радиллаһу анха. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям андый иде, тыйнак иде. Карыйк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында зикр иткән хадисләрдә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гади иде. Хәтта теге ялшан иде. Сахабалар әйтәләр иде, теге кияүгә чыккан яшь кыздан да ялшанрак иде диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар арасында утырганда килгән кеше хәтта таба алмый иде Пәйгамбәрне. Ул бер теге үзен патша итеп өстенә утырмый иде. Бер юлы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кешене китереп, ул каушап, куркып, калтырана башлады. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, син нигә куркасың? Мин бер кипкән итне ашаган бер хатынның малае гына бит. Мин патша да түгел, ни дә түгел, мин шундый бер гади хатынның бер малае. Миннән куркырга кирәк түгел дип тыйнак иде. Һәм бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәте. Һәм кеше һичшиксез үзенең калбын нитергә тиеш, карарга тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кайбер кагыйдәләрне өйрәтте. Әйтте, кеше эш әйбер эшләсә, ул кешенең калбында тәкәбберлек булмас диде. Беренче үзенең кулы белән бергә ашаса диде. Үзенең кулы белән бергә утырып ашый икән, ул кешенең калбында тәкәбберлек булмас диде. Ишәктә йөргән кешенең теге кыйммәтле зур аты түгел, гади ишәктә йөргән кеше ни булмас диде, тәкәббер булмас. Һәм өченчесе әйтте, кәҗәне яки сарыкны үзе сауган кеше тәкәббер булмас диде. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларны өйрәтте, һәм монда безгә дә бер дәрес була. Һәм галимнәр әйтәләр, ул вакытта ишәктә йөргән кебек, бүгенге көндә гади бер машинада йөрү. Ягъни синең мөмкинчелек бар, иң кыйммәтле машинада йөри. Ләкин шул вакытта гади бер машина алып йөрисең икән, ягъни бу да бер төрле бер корал, үзебезнең калбыбызны тәкәбберлектән саклауда. Һәм галимнәр тырышалар иде. Килә риваятларда үзенең шәкертләренең аяк киемнәрен төнне белән җуып кую, яки төнне белән торып бәдрәфләрне җуып, ягъни үзенең калбы өстенә эшлиләр иде, тәкәбберлектән азат булсын өчен. Һәм хәтта табигайнә сахабалар үзләренең балалары өчен дә куркалар иде. Инде хәтта карыйсың, әтисе әлхәмдүлилләh тақва, әдәпле, тыйнак, ләкин балалар тәкәбберләнеп йөри. Ләкин без мәс'ул, без җаваплы үзебезнең балаларыбыз өчен дә. Һәм шулай бер вакытта Мухаммад ибн Васия дигән бер галим үзенең малаен тәкәбберләнеп йөргәнен күргәндән соң туктап үзенә чакырып әйтте. Әйтеп беләсеңме, кем син? Син ди бер кул хатын кызның малае, һәм мин дә гади бер гаиләдән диде. Син зур кеше түгел, ул әйтеп йөрер өчен дип, үзенең урыныңны бел дип, хәтта үзенең балаларын нитәләр иде. Тәрбиялиләр иде. Һәм безнең өстебездә дә шулай ук мәс'улият, җаваплылык үзебезнең балаларыбыз өчен дә. Безнең балаларыбыз да тыйнак булырга тиеш. Без үзебезнең балаларыбызга тәкәбберлек начар хис икәнлеген җиткергә тиешбез, карарга тиешбез.
тәрбияләргә тиешбез. Чөнки без кыямәт көнне үзе балаларыбыз өчен, хатыннарыбыз өчен, үзебез өчен җавап биргән кебек җавап бирәчәкбез. Инде Аллаһ субхanahu ва тааля шундый начар сыйфатлардан арынырга насыйп кылса иде. Ва хулу каула хада ва астагфируллаһ ва тубу илейх.